Каранехелегигер үҗүңехтәх кварталга бүгүн биһиги сылнаксын ытыллар улустагы ага күрәгән ытары турабыт. Ол курдук ага күрәгә сүрдәгән дигән биһи улус бутыр кәрәксебилләр. Тәрәһен болар, күрәк болар, оноттон бу күрәкпит биһиге хәтта түмәгәннән турар. Ол курдук мас әрбәһентән хагалан, мас кайтаһына, ойбон тәһите, остолбага таксы, оннаттон кайһарнан сүрен тиен ыты көрүңнәр баллар, оны таханан оту чәйи өрәһен болар. Манна ага олунан бирге тәңгә бәбәләрен кытталтыхан өйдөһен бу күрәктәре агыктактар. Онытта бүгүн биһига опсая алтта нәһелек тән кыттачылар бүккәләре хәҗҗаллар ал курдук мая, кара, мәрҗәкси, марук, тумул онна төхтүр әрбердәре. Биһиге нәһелектән Олейниковта җекергәннәр бу Руслан Викторович, онна киногата аскольд болан икен дә белемнәнән ок курдук оңостон нәһелек пичеһин бүгүн көмескөктәктәр биһиги киннәргә кыйыны багарабыт. Бу тәрәһен хамай тохыла хорга дигән ага оготугар тохолобур боларын көрдөрөр, ага оролун кини солталагын, кини бу жекергенер итиге үеретиге хама үрдүк оролу аньорун көрдөрөр, онно үеретер тәрәһен болар. Түгеннән туханан биһиге макталбытын билләре тибит бүгүнгө биһига бу тәрәһенбитин ыйтарга, бу күз көмө болбут кара нәһелеген олоктактаргар, кара нәһелеген баһалгар Дарья Анна Назаровага, онна Айлан культура кийинин үлехтеригер, бу кара нәһелеген жахалтатын коллективтеригер, бу манна олох бәйләрен, олох сүрәктерин уран туран, ханаларын уран туран белемнәниге олус чүгәйдик биһига көмөлөстүләр. Бүгүнгү түмүгүнән кыйылак хаманда бу кулун тутар хүрбөт огу сонна отут чыгылага жокускай коракка, жокускай тонатыгар тиеннер биһиги улуспут атын чехин көмүскү барыктара.